Юл кырыйынан барганда, менә шушындый озын буйлы чәчәкләре укроп сыман үсемлеккә юлыксагыз Сосновский балтырганы шул инде. Күргәнегезчә, аның буе янәшәсенә баскач аеруча ачык күренә, 2, хәтта 3 метрга кадәр җитәргә мөмкин. Чәчәкләре кул чатыр сыман, әмма кеше өчен иң куркынычы алар түгел, ботакларындагы менә шушындый суы. Бу Татарстанның Биектау районы. Сосновский балтырганы иң күп үсә торган җирлек шушы. Сәбәбен Совет чорында үсемлекне тирлек азыгы буларак чәчәргә кушудан күрәләр. Районның 745 гектар мәйданын били. 40 ел элек шул Минсельхоз тарафыннан разнарядка ясап, ул ырлыклар большевикның балтырганның Татнефтьхоздан барып алынды һәм алар иң уңдырышлы элеккеге яшелчә җирләр басуларына чәчелде һәм шуннан алар беренче елны яхшы гына тишелеш бирмәделәр. Берән-сәрән генә тишелде, шуннан соң антылды һәм менә 40 елдан инде ул серьезный проблемага әйләнде. Шундый ук хәл Татарстанның тагын 30 районында теркәлә. Биектаудан тыш Балташ, Питрәш, Орша, Әгерҗедә мәйданнары зур. Балтырганның иң зур зыяны тән тиресе пешүгә китерү. Бигрәк тә аның составындагы фурокумарин зарарлы. Шуңа үсемлеккә көн яктысында кул белән кагылу тыела. Кулга эләккән суына кояш нурлары тисә, тән химия белән пешкән кебек үк була. Быел әлегә андый мөрәҗәгатьләр теркәлмәгән. Самое первое осложнение, естественно, это ожог. Балтырганның иң зур зыяны пешү, ул үзлегүгә дә китергә мөмкин. Балтырган суы күзгә керсә аеруча куркыныч, тәнгә эләксә еш кына тиренең пигментациясе үзгәрергә мөмкин. Сулыш алу юллары агылануы бар. Еш кына квинки шише булырга мөмкин, бу аллергия реакциясе. Әлеге үсемлекнең кеше өчен агулы булуы ачыклангач, балтырганга каршы көрәш башлана. Әмма ул җиңел түгел ди белгечләр. Былтыр Татарстанда 1300 гектарда балтырган үсүе теркәлсә, быел бу сан 1500 гектар. Балтырганга каршы көрәшүгә карамастан, ул бик күп семена бирә, 80 меңгә хәтлек. Ул семеналар җил белән, су белән таралалар, шуның өчен мәйданнар үсә. Гәрчә ул хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан балтырганга каршы көрәш өчен ел сайын миллионлаган сум акча бирелә. Республикада махсус программа кабул ителгән. Аның буенча агулы үсемлек үскән мәйданнарга карап районнарга акча бүленә. Алар үсемлекне юкка чыгарачак оешманы тендер аша билгели. Биектау районындагы территорияләрне әйтик, Самара оешмасы эшкәртә. Соңгы 2 елда Биектауда балтырган белән көрәшне Самараның Аплот компаниясе башкара. Финанслау республика бюджетыннан килә. Быел балтырган белән көрәшкә Биектау районында 7 миллион 750 меңнән артык сум акча бүлеп бирелде. Без бу республиканың субсидияләү программасы озын гомерле булыр дип ышанып калабыз, чөнки балтырган ырлыкларның сыйфаты буенча ул бер обработкадан бетми. Ул быел чыкмаган ырлык киләсе елга чыгарга мөмкин. Балтырганга каршы көрәшүнең 2 усулы бар. Берсе аның чабу, икенче химия белән эшкәртү. Күрше төбәкләр белән чагыштырганда безнең республикада территорияләр азрак дип белгечләр. Чиктә урнашкан районнарда вазгыять шуңа үзгәрми дә. Балтырганны юкка чыгару өчен комплекслы көрәш кирәклеген искәртәләр. Урман кырыенда да үсә, су буенда аның яраткан җирләре, частный бакчада да үсә, юл буенда да үсә. Булар бит һәммәсе дә су буенда, бөтенесе разный ведомстволар. Балтырганны җиңеп булачак түлке шул вакытта кайчан аңа менә шушы бөтен ведомстволарны менә бергә бәйләп параллельно менә шулай эш иткәндә генә. Балтырганны юкка чыгаруның авырлыгы аларның эшкәртү өчен уңайсыз җирдә урнашуы дип атыйлар. Нигездә алар чокырларда, тау һәм су буйларында очрый. Елга тирәсендәге үсемлекләрне химия белән эшкәртү тыела. Сулыктан 300 метр ераклыкта гына гербицидлар сибергә ярый. Ул урыннарны белгечләр чабып яки казып алып бетерергә киңәш итә. Балтырган тиеп пешү очрагында ул урынны салкын су белән юып, кичекмәстән табибка мөрәҗәгать итәргә кушалар. Агуның күз һәм авыз тирәсенә тиюеннән сакланырга кирәк. Биектау районыннан Рания Абдрахманова, Вероника Гайнетдинова, Алмаз Зыятдинов, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.